Менә тагын бер шигырь күзгә ташланды әле. Бу шигырь инде киләчәктә җыр булыр бәлки, җыр итәрмен мин аны. Ну, җыр дип язылган инде ул, шаян, шаян шигырь. Ну, мәгънәсе аның, мәгънәсе бик көчле. Менә бу минем әйтәсе сүзләрем ир-атларга кагыла инде. Хатын-кыз ул өйнең нуры. Ир-ат өйнең нигезе, хатын-кыз өйнең нуры, кояшы. Нигез никадәр генә нык булса да, кояш нуры яктыртмаса, өй җылы булмый. Шуңа күрә аңлагыз, хатын-кыз ул өйнең кояшы, өйнең якты нуры. Ул аны Аллаһы Тәгаләбез яраткан дөньялыкка кеше тудырган итеп, хатын-кыз кешене тудыра дөньяга. Ул аңардан да бөек, аңардан да изге җан юк. Но кайбер хатын-кызлар моны аңламый, үзләренең бөеклеген, үзләренең шундый изгелеген алар аңламый. Алар аны үзләренең тән нәфсесенә үзләренең характерларын тота алмыйча алыштырып бозык юлга басалар. Дөрес эш түгел инде анысы аның. Анысы бик начар эш. Нәфсене тыя белергә кирәк, хуҗа була, хуҗа була белергә кирәк. Гаиләдә ире була торып, балалары була торып, чит ирләр белән йөргән хатын-кызлары бар. Шуңа күрә бу инде, ничек дип әйтим, әхлаки нормаларыннан артып китә. Менә бу шигырем шул хатын хатын-кызларга багышланган шигырь инде. Шушы темага. Әйтәм бит, шигырь бик җитди тема түгел, шаян тема да. Шуңа күрә игътибар белән тыңлагыз, оценкаларыгызны, бәяләрегезне язырсыз. Хатының матур булсын. Автор Ирек Габдрахманов. Хатын-кызлар ямьсез булмый. Хатын-кыз гүзәл була. Шуны аңлаган ирләрнең тормышы гөлгә тула. Хатының матур булсын. Өең нур белән тулсын. Гәүдәсенә һич карама. Күңеле матур булсын. Елмаеп көлеп торсын. Изге планнар корсын. Дус-ишләрен көнләшерлек, җанкаем диеп торсын. Пар аккоштай пар канатны саклый белергә кирәк. Беребез өчен беребез. Андый парлар бик сирәк. Хатының матур булсын, өең нур белән тулсын. Гәүдәсенә һич карама, күңеле матур булсын. Елмаеп көлеп торсын, изге планнар корсын. Дус-ишләрең көнләшерлек, җанкаем диеп торсын. Авыр чакта янәшәңдә Атлап барырлык булсын. Урамдагы һәйкәлләр дә күзләрен кысып торсын. Хатының матур булсын, өең нур белән тулсын. Гәүдәсенә һич карама, күңеле матур булсын. Елмаеп көлеп торсын, изге планнар корсын. Дус-ишләрең көнләшерлек, җанашым диеп торсын. Менә бик матур җыр булачак димен инде мин моны үзенә күрә. И действительно шулай хатының матур булсын, өең нур белән тулсын. Гәүдәсенә карама, ул без кызыккан, ир-атлар кызыккан әйберләр бар хатын-кызда да бар инде ул. Шуңа күрә дөрес сүзләр язылган, гәүдәсенә һич карама, күңеле матур булсын, самый главный күңеле матур булсын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, дусларым. Үзләрегезнең комментарийларыгызны языгыз шигырь астына. Укып бирәм хәзер. Әйбәтләп видео, менә шушы видеоны куям. Үзегезнең фикерләрегезне, уйларыгызны языгыз. Рәхмәт. Хәерле кичләр сезгә. Матур кичләр телим, тылсымлы кичләр телим. Ял итеп, Рәхәтләнеп тыңлап утырыгыз, безнең каналда калыгыз, безнең каналга кушылмаганнар кереп язылыгыз, рәхим итегез. Ирек Габдрахманов сезнең белән. Рәхмәт!